Минекедер. Аллах алашкан янгыжер. Хүрмәтлеләр, без 4 мартта ишкәсездер инде концерт бирәбез иншалла Русская песня дигән концерт залында. Менә шулай зал тутырып килсәгез, мин бик рәхмәтле булар идем. Чөнки ил төкерсә күл була, шуңа каршы шуңа кеше барыгыз да бергә килсәгез, безгә поддержка күрсәтсәгез, бик рәхмәтле булар идем. Чакырабыз. Thank you.